Хәерле көн, балалар. Кабаттан онлайн мәктәптә очрашуга шатмын. Әйдәгез әле, кулны кулга тотыныйк та, бер-беребезгә елмайык. Ә хәзер тирән итеп сулыш алыйк һәм киридән чыгарыйк. Күрсәтегез әле миңа уң кулны, сул кулны. Менә сиңа уң кулым, менә сиңа сул кулым. Уң кулым, сул кулым, менә сиңа куш кулым. Балалар, сез әкиятләр яратасызмы? Бүген мин сезне Теремкәй әкиятенә кунакка алып барам. Игътибар белән мине тыңлагыз. Нәкъ басу уртасында бик матур өй тора. Бик биек тә түгел, тәбәнәк тә түгел. Нәрсә ул? Теремкәй. Бик дөрес, балалар. Менә без сезнең белән урман аланында. Шушы матур аланда бер теремкәй бар. Ә аның янында кайын агачлары үсә икән. Теремкәйнең янында үсеп утыручы кайын агачы белән чагыштырып карыйк әле. Әйтегез әле, теремкәй нинди? Әйе, тәбәнәк. Ә кайын агачы нинди? Шулай, биек. Әйе, бик дөрес. Теремкәй тәбәнәк, ә кайын агачы биек икән, дуслар. Бер вакыт тышкан алан яныннан үтеп барганда, шул теремкәйне күреп алган һәм шунда барырга уйлаган. Теремкәйгә барыр өчен ике юл бар ди. Берсе озын, ә икенчесе кыска юл. Кайсы юл белән барсам, тизрәк барып җитәрмен икән дип уйлаган тышкан. Балалар, әйдәгез тышканга ярдәм итик. Менә монда ике юл бар. Берсе озын, ә икенчесе кыска. Әйтегез әле, тышкан кайсы юлдан тизрәк барып җитә алыр икән? Әйе, кыскан юлдан барса, тизрәк барып җитә. Әйдәгез, карыйк әле. Тышкан безне тыңладымы икән? Әйе, тыңлаган. Теремкәй янына барып та җиткән. Шулай итеп, тышкан теремкәйдә яши башлаган. Балалар, әйтегез әле, тышкан ничәнче булып теремкәйгә килде? Нәкъ шулай, беренче булып. Бу аланнан ерак түгел бик матур күлдә бака яши икән. Бер көнне бака күлдән башын чыгарып караган һәм теремкәйне күреп алган. Бака түмгәктән түмгәккә сикереп, күлнең шул ягына чыгарга уйлаган. Ләкин түмгәкләр гади түгел, аларга саннар сугылган. Бака саннарны танымый икән. Балалар, әйдәгез, аңа ярдәм итик. Ничек дөрес итеп сикергә икәнен күрсәтик әле. 1, 2, 3, 4, 5. Яхшы. Шулай сикереп барганда, аланга килеп тә чыккан. Бик матур фигуралар күргән. Бу фигураларның формалары нинди икән? Алар нинди төсләрдә? Әйдәгез, бергәләп карап китик. Беренчесе нәрсә? Әйе, түгәрәк. Бик дөрес. Ул нинди төстә? Кызыл. Шулай. Алдагысы өчпочмак. Дөрес, балалар. Нинди төс белән бирелгән? Сары. Нәкъ шулай. Өченче фигура? Шакмак. Бик дөрес. Нинди төстә? Зәңгәр. Әфәрин, балалар. Булдырдыгыз. Бака сезгә рәхмәт әйтеп, юлын дәвам итә. Балалар, карыйк әле. Бака бакылдык чыгып җитә алдымы икән? Шулай итеп, бака да теремкәйдә яши башлаган. Теремкәйдә ничә хайван яши? Әйе, икәү. Бака ничәнче булып килде? Шулай, икенче.
Теремкәй янына сикерә-сикерә бер куян килеп чыккан. Аның да теремкәйдә яшисе килгән. Куян алаңа килеп чыккан. Бу аланда чыршы агачлары һәм гөмбәләр үсә икән. Ә куян саный белми. Әйдәгез куянга ярдәм итик, балалар. Бу аланда ничә агач бар? Әйдәгез саныйбыз. 1, 2, 3, 4, 5. Яхшы. Ә гөмбәләр ничә? 1, 2, 3, 4. Бик дөрес, 4. Агачлар күпме? Гөмбәләрме? Агачлар күбрәк. Нәкъ шулай. Агач белән гөмбәләр саның ничек тигезләп була? Әгәрдә бер гөмбә өстәсәк, аларның саны тигезләшә. Әфәрин, балалар. Куян безгә рәхмәт әйтеп, юлын дәвам итә. Менә шулай итеп, куян да теремкәйдә яши башлаган. Әйтегез әле, хәзер теремкәйдә ничә хайван яши? 3. Бик дөрес. Куян ничәнче булып килде? 3. Шулай. Бер никадәр вакыт үткәннән соң, төлкенең дә юлы теремкәй аша үткән. Ул үзе белән биремнәр алып килгән. Әйдәгез, биремнәргә күчик. Игътибар белән тыңлагыз. Алмагачта алма үскән. 5 булган барысы. 3 алма кыйылып төшкән. Ничәү калган барлыгы? Әйе, 2. Бик дөрес, балалар. Яхшы, булдырдыгыз. Алдагы биремгә күчик. Игътибар белән карагыз. 2 бер төсле тупны табарга кирәк. Дөреслекне тикшерик. Әйе, нәкъ шулай. Әфәрин, булдырдыгыз, балалар. Шулай итеп, төлке дә теремкәйдә яши башлаган. Ничә хайван яши теремкәйдә? Әйе, 4. Төлке ничәнче булып килде? 4. Шулай. Матур гына яшәп ятканда, теремкәй янына аю килеп чыга. Аның да теремкәйдә яшәп каласы килгән. Аю теремкәйнең бер алдына, бер артына чыгып караган, ләкин бер ничектә керә алмаган. Түбәгә менеп, морҗадан төшмәкче булган. Менүе генә булган. Теремкәй ишелгәндә төшкән. Хайваннар көчкә генә чыгып өлгергәннәр. Теремкәй җимерелде. Әмма хайваннар бергә дуслашып, яңа теремкәй төзегәннәр. Алар үзләренең зур, матур өйләрендә дус, тату, гаилә булып яши башлаганнар ди. Ә сезгә иш итеп, санау таякчыкларыннан теремкәйне төзергә тәкъдим итәм. Рәхмәт сезгә, балалар. Миңа сезнең белән сәяхәт итү ошады. Ә бүгенге эшчәнлегебез ахырына якынлашты. Сау булыгыз, дусларым.